Машинам килеп туктады, демәк хәзер иң илһамлы тукталыш вакыты. Карыйбыз. Нәфисә Назарова. Тумышы белән Башкортстан Республикасының Тәтешле районыннан. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлаган. Тавышын төрле диапазоннарда сынап карый. Иҗат кешенең тормышын ямьле, кызык итә торган хәзинә ди Нәфисә. Беренче җырымны миңа әни 3 яшымда өйрәткән, ул булган Такмаклар. Мин ул Такмакларны колхоз сабантуенда җырлаганмын, дәүәт мине алып барган. Мин җырлый башлаганмын да, сүзләрен онытканмын да, яңадан җырлый башлаганмын. Шулай берничә тапкыр барысында көлдереп бетергәнмен. Ансамбльдә эшләүчеләрне мин универсаль артистлар дип әйтер идем, чөнки сез җырлыйсыз да, биисез дә. Әйт әле, мондый ритмда эшләү кыен түгелме? Үз концертың булмаса, бер генә бер-ике җыр гына җырласаң, анда киенәсең, җырлыйсың, керәсең бит инде. Ансамбль концертларында син гел сәхнәдә. Анда оркестр уйный, гел алар сәхнәдә утыралар. Син менә киенергә генә кирип чыгасың да сәхнә артына. Гел сәхнәдә менә җырлап торасың, анда безнең биючеләр белән бергә номерларыбыз да бар. Гастрольләрдә дә бик күп йөрергә туры килә сезгә. Дөньяның кайсы почмакларында булганың бар инде синең? Мин бөтен Татарстан авылларында булып чыктым дип уйлыйм. Аннары Россия буйлап та бик күп шәһәрләрдә булдык. Казахстанда, Төркиядә, Франциядә, Польша, Венгрия, Италия, Венецияга да кирип чыктык тиз генә. Ансамбльдә эшләмәсәм, кайчан гына бу илләрне күрергә өлгерер идем. Әле костюмнарыңда бик күп булырга тиеш, синең ялгышмасам, ничә костюмың бар барлыгы? Безнең һәрбер номерда үз костюм. Безнең шундый программа булган иде, изге бакчалар дигән. Анда 10ннан артык без костюм алыштырдык, хор төркеме. Биючеләр алар тагын да ешрак алыштыра. Шуңа ничә костюм икән әйтә дә алмыйм. Алар бик күп. Безнең ансамбль бинасы монда гына. Әйдә барып карыйк. Әйдә, китек. Безнең монда костюмнар саклана, хор костюмнары. Шундый матур, шундый шигүле итеп эшләнгән алар. Мондагы бизәкләр, ташылар, искиткеч. 37нче елдан башлап монда гел шулай костюмнар теккәннәр, алар да һаман монда саклана, элекке костюмнарда һәм яңаларын да тегеп торалар. Монда искиткеч күп костюмнар. Әле костюмнар белән бер рәттән сезнең ниндидер шундый матурлык, бизәнү әйберләре дә барды миңа калса. Бармы синең? Әйе, дә мин сиңа күрсәтәм. Безнең шундый шулпылар бар. Шулпылар, көмеш шулпылар. Аннары безнең бар алтын шулпылар. Ниләр генә юк монда. Миңа калса бу кызлар өчен алкалар, чын хәзинә. Искиткеч, нәрсә генә юк монда, нәрсә генә юк. Беләзекләр дә бар. Миңа калса миңа бик килешә. Әйе, татар кызына. Шундый матур. Авыр дадыр әле бу матур гына түгелме? Әйе, безнең костюмнарыбыз да авыр. Менә монысын күтәреп кара әле. Ничә килограмм булар? Бер тапкыр. Белмим. Бу чыннан да бик авыр. Миңа калса бер 10 килограмм гына бардыр монда иркенләп. Аның еще баш киеме дә бар. Ул баш киеме дә авыр. Әйе, анда да шундый тәңкәләр, тимерләр. Бу чынлап та бик авыр, моны күтәреп карамасагыз, сез минем әйткәнгә ышанмассыз. Менә булай күтәреп йөргә әле ничә вагына дигәндәй. Менә булай. Өстеңдә күтәреп йөргә кирәк ич әле монсын. Менә бу синеке дә бугай, мин тартып чыгардым. Синең костюмны. Искиткеч матур, искиткеч костюмнар. Ә беләсезме, мин сезгә әлеге матурлыктан игътибарыгызны башка бер матурлыкка юнәлтергә тәкъдим итәм.